Минем канда дарга ысып данга күндерелгән, төрбәләрдән төрмәләргә индерелгән тарих бәргәләнә. Минем канда ураллардан мен кайтауга сулар, чал Агыйдел ярларына бәрә. Минем канда хуннар тарих даулый, Идел судан ташлар калка, калмак бата. Минем канда җирсу хисен бармаклары белән булып, чаңгыр бер кат киез итеп баса. Минем канда тешсез сукба этләр канга сусап казан эзләп йөри. Минем канда дәрвиш Хызыр Ильястың сукмакта карурманның кили. Минем канда тырнакларын көз күзенә батырып, ау бөркете яңа корбан күзли. Минем канда хәнҗәр хакыйкате, тулпарларның туягы сызлый. Минем канда биләүләргә биләп бугылган әдәм улы үксеп елый. Минем канда карт күзләрен тулган айга текәп ана бүре улый. Минем канда күкрәгенә кысып үксез үтәмешен сөембикә сатлык илен каргый. Минем канда бәддигалар бәргәләнә, тамырлардан ташып тарих кайный. Минем канда уклар оча мәңгелекнең үзәгенә, тала җиләйсә. Минем канда әле хәтер